Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Muhterem Müslüman kardeşler, bugün сөйләшеп китәсе сүзебез булыр иншааллаһу тәгалә тел хакында. Телне ничек кулланырга була, шулай бит. Файдасы, зыяны. Әлбәттә, тел хакында бик күп сөйләргә була, хәтта берничә җомга вагызына бүлеп. Мәсәлән, сөйләргә була телнең гомуми мәсьәләсе турында. Сөйләргә була тел белән нинди файда китереп булган, тел белән нинди зыян китереп булган, тел белән китергән зыянны һәрберсен аерым бүләргә була. Гайбәтне аерым, бохтанны аерым, шулай бит, яла ягуны аерым, нәмимә, һәм башкасын. Һәм без булар турында инде азмы-күпме сөйләп киттек. Шулай да, мөхтәрәм кардәшләр, телебезгә гомуми ихтирам кирәк. Һәм гомуми игътибар кирәк. Чөнки кеше бу дөньяда иң күп зыян күргән әйбере ул тел аркасында. Нәрсә генә әйтсәк тә, тел аркасында күп очракта зыян күрәбез. Хәтта каршыңа теге гопниклар килеп чыкса да шулай бит. Алар килеп чыгыштан сукмыйлар бит сиңа башта. Башта алар сиңа бер-ике сүз әйтәләр. Синең җавап бирүеңә карап, аннан соң инде ситуация үзгәрә шулай бит. Ничек җавап бирәсең инде? Әгәр дә дөрес җавап бирмәсәң, бер-ике тешең булмый инде шулай бит, бер-ике кабыргаң җитми. Әмма инде матур итеп җавап бирсәң, кайчакта алар үзләре дә аптырап калалар, бу безне ничек алдалады соң әле дип, шулай бит. Менә шуңа күрә дә телдән, мөхтәрәм кардәшләр, бик күп әйбер тора. Әлбәттә, иң яхшы макал башта уйла, аннан соң әйт. Ләкин күп очракта башта әйтәбез, аннан соң уйлыйбыз. Аннан соң гафу үтенәбез. Һәм кешенең гомере шулай үтеп тә китә. Ләсәң нәрсә сөйли дә, ярты гомерен гафу үтенеп үткәрә. Менә шуңа күрә, мөхтәрәм кардәшләр, әлбәттә инде телгә махсус игътибар кирәк. Шушы телебез белән безнең динебез дә шуннан тора, дөньябыз, гамәлебез, эшебез дә, гаиләбез дә шушы телебездән тора хәтта. Шуның өчен, мөхтәрәм кардәшләр, әлбәттә инде шушы телгә игътибар кирәк. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм янына бер кеше килә дә әйтә: "Җа'a раҗулун иля нәби саллаллаһу алейһи ва сәлләм кала: "Я Расулаллаһ, аусини." "Я Расулаллаһ, миңа берәр киңәш бир әле" ди. Берәр насихат бир әле миңа ди. Килеп әйтә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм янына. Мөхтәрәм кардәшләр, теге хәзрәтләр янына хәзер киңәш сорап бик әз кеше килә. Хәзер киңәш бирергә киләләр хәзрәтләргә. Шулай бит. Киләләр дә: "Хәзрәт, син булай сөйләмә, булай сөйлә. Син моны әйтмә, моны әйт. Син менә моны дөрес укымыйсың. Син менә бу җирдә дөрес әйтмәдең. Давай, держись." Шулай бит. Крепкого вам здоровья, хорошего настроения. Киңәш сорап бик әз кеше килә, килеп синең яныңа утырып: "Хәзрәт, берәр киңәш бирегез әле" дип. Берәр матур сүз әйтегез әле. Миңа нинди сезнең киңәшегез бар дип бик сирәк кеше килеп әйтә. Һәм күп бөтен кеше акыллы бит шулай бит. Хәзрәт инде иң надан кеше. Ләкин Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм янына килеп киңәш сорый торган булганнар шулай бит. Киңәш бир әле, аусыйни, Расулаллаһ. Чөнки элек кешеләр үзләрен төзәтү белән шөгыльләнгәннәр. Кешене төзәтү белән түгел. Элек кешеләр безгә караганда аерылганнар шулай бит. Һәм Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә: "Алейка би тақваллаһ, фа иннаха җамаъу кулли хайрин." Аллаһы Тәгаләгә тақва бул ди. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә: "Бу үз эченә бөтен изгелекне, яхшылыкны ала" ди. Аллаһы Тәгаләгә тақва булу, мөхтәрәм кардәшләр, шуннан да үз эченә бөтен изгелекне, бөтен яхшылыкны ала. Монда уйлап йөрергә кирәкми, нәрсә эшлим икән, нинди изгелек ясыйм икән дип. Аллаһтан курыксаң, Аллаһ ризалыгы өчен дип яшәсәң һәм гыйлемең булса бу өлкәдә, синең эшләгән һәр эшеңдә ул изгелек, ул яхшылык. Үз эченә бөтенесен ала. Гыйбадәтне дә ала шулай бит, гаилә мәсьәләсен дә ала, кешегә карата мөнәсәбәтне дә ала, эшне дә ала, бизнесны да, бөтенесен үз эченә ала, әгәр дә син Аллаһ Тәгаләгә тақва булсаң. Кеше алдында да, Аллаһ Тәгалә каршында үзеңә калганда да, син инде һәрбер яхшылыкны кыла торган буласың. Бу үз эченә бөтен изгелекне, бөтен яхшылыкны ала. Мөхтәрәм кардәшләр, инде икенчесе булып Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә: "Ва алейка би зикриллаһи тәгалә." Аллаһы Тәгаләне күбрәк искә ал ди. Зикр кыл ди. Аллаһ Тәгаләне зикр кылу ничек була? Йөрәк белән.
Йөрәгендә булган әйбер теленгә чыга. Һәм тел белән шулай бит. Кеше яраткан әйбере турында күп сөйләшә. Бер нәрсә шасаңа, бер әйберне яратса, ул күп кенә шуның турында сөйли. Игътибар итегез, шулай бит. Әгәр дә ирләр җыелса, хатын-кызлар турында, аракы турында сөйләшәләр инде. Хәтта мәҗлестә дә. Менә мәҗлестә әгәр дә берәр вагаз сөйләмәсәң, ирләрне тыңлап утырсаң, нәрсә сөйләшкәннәрен. Аларның төп сөйләшү темалары хатын-кыз һәм аракы. Сез үзегез яхшы беләсез, шулай бит. Инде әгәр дә сезнең мондай иптәшләрегез булса. Элек аракы әйбәт иде, эчәсең баш авыртмый иде. Элек хатын-кызлар матур иде, бөтен җирдә бар иде. Һәм башкасы. Әмма мөхтәрәм кардәшләр, Аллаһы Тәгаләне яраткан кеше сөйләшә, зикр кыла Аллаһ Тәгалә. Вакыты бар, кем искә алсын ул? Кем аны ярата ул? Аллаһ Тәгаләне искә ала шулай бит. Бу бер яшь кеше кебек гашыйк булган шулай бит. Менә гашыйк булган яшь кеше нишли ул? Кулына пәке ала да, бөтен җирдә яраткан кешесенең исемен сызып йөри. Юля, Света, урындыкка язгы, стенага, я тебя люблю, асфальтка яза шулай бит. Ул бөтен җирдә мин сине яраткан кешесенең исемен язып йөри. Бу табигый бер шулай бит инде. Аллаһ Тәгаләне яраткан кеше, әлбәттә, Аллаһы Тәгаләне искә ала. Аллаһ Тәгаләне искә ала. Тәсбихын аламы, içinden генәме, тышыннанмы, шулай бит. Аллаһы Тәгаләне искә алып утыра. Буш вакыты булдымы, Коръән укый, шулай бит, буш вакыты булдымы, зикрдә була. Һәм Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм дәвам итеп әйтә: "Ва тилаватил Коръән." Һәм Коръән укуды. Киңәш сорап киләсең икән, миннән сиңа шундый киңәш, зикр кыл һәм Коръән укуды. Фә иннәһу нурун лака фил арди. Ул сиңа бу дөньяда нур булыр ди. Шушы әйберләр. Бу дөньяда нур булу дигән сүз, зикр кылган һәм Коръән укыган кеше аның беренчедән йөзенә нур барлыкка килә. Икенчедән ул инде теләсә нәрсә сөйләп йөрми. Ул ихтирамлы була. Ул ихтирамлы була. Алла сүзен телгә алган кеше ул хәтта начар кешеләр тарафыннан да ихтирамлы була, мөхтәрәм кардәшләр. Яшерен батырын түгел. Мәсәлән, мин үзем дә 90нчы елларда үскән бит инде. Әмма аракы тотып килгәндә миңа эчәсеңме дигәндә, әйтәм җегетләр генах дигәч, авызга беркем дә китереп салмады. Бу юләр дип тә куып җибәрмәделәр. Моның белән аралашмагыз дип тә әйтмәделәр. Группировкаларга керә башлаганда, әйтәм җегетләр, мин бит мәчкә йөрим, мин группировкага кермим дигәч, беркем дә мине тып кыйнамады клуб артына алып чыгып. Беркем дә кыйнамады клуб артына алып чыгып. Аллага шөкер, шулай. Инде кыйныбыз дип җыелганда, чөнки авылдагы бөтен кеше кергән бит инде, мин кермәгән. О, бит инде үзе генә җыри алмый, кыйнарга кирәк бу егетне. Группировкага бит шулай кертәләр. Кыйнылар да, вот көн сайын кыйналасың килмәсә, керәсең безгә шулай бит. Инде бөтенесе җыелып кыйним дигәндә, арасыннан берсе әйтә: "Шул җегетләр тимәгез, йөрсен мәчеткә." Әлхәмдүлилләh, мин аннан соң гына белдем. Аннан соң гына белдем. Киләм, сәлнәшәм бөтенесе белән. Я, беркем начар сүз әйткән кеше юк. Алла сүзен әйткән кеше, Коръән укыган кеше, ул барбер җир өстендә нур була аңа, нәрсә эшләсә дә. Әгәр дә кыйналса да, аңа савап була, мөхтәрәм кардәшләр. Аңа савап була. Менә шуның эчендә бу җир өстендә нур ул, Коръән уку, зикр әйтү. Сине барбер бөтен кеше ихтирам итәчәк. Дәрәҗәңне югалтмаска гына кирәк. Ва зикрун лака фис сама. Һәм сине күктә искә алырлар ди. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтте. Сине күктә искә алырлар. Әгәр дә син шушы зикр әйтсәң һәм Коръән укысаң, күктә кем сине искә ала? Әлбәттә, фәрештәләр синең дуга кыла, ә Аллаһы Тәгалә сине фәрештәләр алдында искә ала. Вагзан лисанака илля мин хайрин. Һәм телеңне бөтен начарлыктан сакла. Бөтен әйбердән сакла, илля мәгәр яхшылыктан кала ди. Менә бу бик тә хикмәтле сүз, мөхтәрәм кардәшләр. Телеңне бөтен әйбердән сакла, яхшылыктан кала. Әгәр дә сөйләшкән сүздә берәр файда, яхшылык булмаса, сөйләшмә. Чөнки ул яки гайбәт, яки бохтан, яки яла, яки буш сүз, ләгъу. Алар бөтенесе дә гынах. Кала бары тик яхшылык кына. Синнән таләп итсәләр, яки синнән таләп ителсә,
Берәр нәрсә яхшылык әйтү, әйт. Юк икән, шыбырт кына утыр. Шыбырт кына утыр шулай. Синең яныңнан ул буш сүз сөйләүчеләр үзләре китеп баралар. Бу кеше белән күңелсез икән дип. Бу кеше сөйләшми, аралашмый, күңелсез икән дип үзләре китеп баралар. Менә бу мөхтәрәм кардәшләр, телебезне саклауның иң зур сере. Бөтен әйбердән сакла телеңне дип Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә. Бөтен әйберне сөйлә дими, бөтен әйбердән сакла ди. Иллә мәгәр изгелектән, яхшылыктан кала. Кемнедер яклыйсы булса, гадел сүз әйтәсе булса, кешене дәресләтәсе булса, дини сүз әйтәсе булса, әйт сүзеңне. Әйт сүзеңне. Әмма калган очракта шулай бит шыбырт кына утыр. Беркем сиңа бер сүз дә әйтмәячәк. فإنك بذلك تغلب الشيطان. Син бу эшең белән шайтанны җиңгәчәксең дип Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә. Шайтан китеп кенә тора. Безнең авыздан сүз чыкканын һәм шуны корал итеп ала сиңа каршы. Китеп кенә тора ул аны. Чыкты авызыңнан бер сүз, бетте. Син инде хәзер үзеңә хуҗа түгел. Сиңа сүзең хуҗа, сүзеңә шайтан хуҗа. Телеңне тыйсаң, шайтаннан сакланырга була ди. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә. Җиңгергә була шайтанны ди. Шу башка усул юк. Башка усул юк, мөхтәрәм кардәшләр. Ул синең сүзеңне әйләндереп, тулгандырып, кемгәдер булай ишеттерергә мөмкин, кемгәдер булай ишеттерергә мөмкин. Шушы сүз белән сине анасын харап итәргә дә мөмкиннәр. Икенче бер хадисендә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә: Кемдә кем үзенең кылын сукса ди, кылына, хезмәтчесенә, кылына китереп сукса ди, канат кафаратуху гайдхуху, ул аны азат итәргә тиеш. Кыйнады икән ди, азат итсен ди. Булды. Бу кылыннан хәзер ул кешенең хакы юк. Җибәрсен, азат итсен. Ва ман малака лисанаху сатараху Аллаһу алейһи ауратуху. Әгәр дә кеше телен тыйса ди, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә, үз теленә хуҗа булса, Аллаһ Тәгалә аның кимчелекләрен яшерер ди. Безнең турында беркем бер нәрсә белми. Без үзебез әйтәбез. Безнең турында беркем бер нәрсә белми, үзебез әйтәбез аны. Үзебез сөйләп йөри башлыйбыз. Мин монда булдым, моны эшләдем, моны күрдем, булай иттем. Һәм үзебез үз кимчелекләребезне шушы рәвешле итеп күрсәтәбез. Шулай ук, мөхтәрәм кардәшләр, сөйли башлагач кешенең акыл дәрәҗәсе күренә. Акылның булуы яки булмавы. Шуңа күрә шыпырт кына утырсаң, бөтен кеше сине акыллы дип уйлый. Авызың ачтыңмы? Берәр җүләр сүз сөйләргә, понятно, бу дурак икән диләр инде. Шулай. Булды. Моның белән аралашмасаң да була. Сөйләштереп карыйлар башта. Булай утырган вакытта тышкы яктан караганда бит әле бөтен кеше дә акыллы шулай. Матур кием киябез хәзер бөтенебез анда. Чалмалар да киеп утырырга мөмкин без. Әмма авызыңны ачу белән синең бөтен кимчелегең күренә. Акыл кимчелеге, гомереңдәге кимчелек. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә, телеңгә хуҗа булсаң ди, үзеңнең кимчелегеңне күрсәтмәссең ди. Кеше күрмәс моны. Ва ман казама гайзаху вaqahu Аллаһу тәгалә газабаху. Кем дә үзенең ачуын тотса, Аллаһ Тәгалә аны шулай ук ачуыннан сакларды, газабыннан сакларды. Без моның турында сөйләгән идек шулай бит. Һәм кем дә кем Аллаһ Тәгаләне гафу итсә, Аллаһ Тәгалә аның гафуын кабул итәр ди. Кыска, мөхтәрәм кардәшләр, киңәшләр. Кыска. Бер нәрсә дә уйларга кирәкми. Аптырарга кирәкми шулай. Әмма һаман да шул бер хатага эләгәбез. Безнең заман ул бигрәк тә хәтер тел мәсьәләсендә. Элеккеге вакытта син әйткән сүзне кешеләр җиткезсә, хәзер яздырып баралар. Хәзер интернетка чыкса, аннан бөтенләй алып булмый ул сүзне. Хәтта моннан 5 ел элек әйткән сүзең өчендә син җавап күрергә мөмкинсең. Аны инде монда элек булса онытылган булыр иде ул, шулай бит. Онытылган булыр иде, кеше оныта. Әмма каядыр ул сакланган икән, аны инде беркем дә онытмый. Аны казып чыгаралар. Менә бу язмалар, яздырулар, алар каядыр кала барыбер. Һәрбер кешенең дә шулай. Телефоннан сөйләшәбезме?
WhatsApp'tan жибәрәбезме бер нәрсә әйтеп, ул кала. Хәзер кешенең WhatsApp'та язганнарын интернетта күрсәтәләр шулай. Нәрсә язганына кадәр. Бөтенесе күренеп тора. Шуңа күрә дә үз телеңгә әлбәттә хуҗа була белергә кирәк. Бигрәк тә безнең хәзерге заманда бер сүзнең дә төшеп калмаган, онытылмаган заманында. Бик үлчәп, бик чамалап кына мөхтәрәм кардәшләр, сөйләргә кирәк ди Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям. Һәм әлбәттә инде Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям бер хәдисе бар: "Ман кана юъмину биллаһи вал яумил ахир, фальякул хайран ау лиясмут." Кем Аллаһы Тәгаләгә һәм ахират көненә иман китергән, шул хәерле сүз әйтсен яки дәшмәсен. Менә монда да шулай дип язылган. Менә ут аякта да. Бу сүзләр Абу Ханифаның балдагында язылган була. Менә бу сүз. Кулил хайра илля фаскут. Әйтсәң яхшы сүз әйт, яки шыпырт кына тор, дәшмә. Махсус үземә язып куйдым, чөнки мин теләсәң нәрсә сөйлим качагында. Монда карыйм да туктыйм аннан соң шулай. Мин сезгә сөйләргә дип алып килгән әйбернең яртысын да сөйләмим. Менә моны күреп. Моны күреп. Кулил хайра илля фаскут. Әйтсәң хәерле сүз әйт, яки дәшмә, шыпырт кына тор дип Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям. Һәм бу чыннан да шулай. Абу Ханифа рахимахуллаһ әгәр дә кешеләр берәр дөньяви әйбер турында сөйләшсәләр, ул шул мәҗлестә утырса, аны саңгырау дип белгәннәр. Телсез дип белгәннәр. Ул бер нәрсә ишетми дә, аның теле дә юк. Сөйләшми утыра. Дин турында сөйләшә башласалар, аны туктатып булмаган. Аннан да күп сөйләүче кеше булмаган. Дин турында сөйләшсәләр. Чөнки ул әйтсә хәерлесен әйтә, әйтмәсә әйтми, нәрсәгә вакыт әрәм итәргә. Менә шуның өчен дә Аллаһы Тәгаләгә һәм ахиратка иман китергән кеше ди, әйтсен бары тик яхшы сүз ди. Чөнки шушы сүз, мөхтәрәм кардәшләр, сүзләр белән зур эшләр эшлиләр. Сүзләр белән зур эшләр эшлиләр. Президентлар да сүзләр белән сайлана. Һәм аларның дәрәҗәсе дә сүзләр белән төшә. Бу шулай дип әйтте ди. Шулай. Менә шуның өчен дә дөрес сүзләрне инде сөйләргә кирәк. Белмисең икән, сөйләшмәскә кирәк шулай. Дөрес сүзләр белмәсәң әгәр. Аллаһ Тәгалә, мөхтәрәм кардәшләр, хәерле сүзләр белән һәм мөнәсәбәтләр белән араларыбызны бәйләп, Аллаһ Тәгалә риза булган сүзләр сөйләргә безгә насыйп итсә иде. Инде мөхтәрәм кардәшләр, русча сөйләп китәрбез. Аузу биллаһи минаш шайтанир раҗим. Бисмиллаһир рахманир рахим. Дорогие друзья, сегодня мы говорим о значении нашего языка. Языка не в смысле языка, на котором мы разговариваем. Татарский, русский, там, английский или какой, или арабский. А в общем значении слов. Действительно, слова влияют на человека гораздо больше, чем дела даже. Гораздо больше. Иногда можно ударить человека так, что он даже не обидится, при этом сказав правильные слова. А иногда можно даже не ударить, а просто сказать. И он станет для тебя врагом на всю жизнь. В наше время давно уже действительно баталии какие-то или вражеские отношения перешли на уровень слов. Никто уже друг друга не бьет, не дерется. Но словами, дорогие друзья, много кто кого унижает. Даже вот эти выборы президента в Америке это доказали. Они что? Ни один, ни другой кандидат до этого президентами не были. Они не могут похвастаться какими-то своими делами. Но из-за правильно выбранных слов и правильно направленных слов один стал президентом, другой нет. Все зависит именно от слов, дорогие друзья, как кто что скажет. Это может быть использовано против нас, это может быть использовано в пользу нас. И поэтому религия, действительно, она держится именно на словах. Пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, как обрел силу? Обрел силу именно благодаря своим словам, направленным в определенном направлении и дошедшие до сердец. И люди прислушались. Дорогие друзья, сейчас в мире происходят разные события.
Ну и у нас и в России, и за рубежом растет вражда, так скажем, ненависть к исламу. Растет. Это можно понять по комментариям, которые ведутся в соцсетях. Это выражает общее настроение. Уже больше половины уже приближается к 70-80% этих комментариев содержат именно гневный мотив. То есть они ругают, осуждают именно ислам или мусульман. Это простые люди. Я не говорю, что это какая-то политика, это простые люди. Почему я это говорю? Будьте очень осторожны, дорогие друзья. Потому что мы мусульмане, и мы хотим защитить свою религию. Когда вы слышите такие слова в свой адрес, на работе или еще где-то, не пытайтесь защищать ислам. Вы еще большую вражду создадите. Не пытайтесь защищать, если вы не умеете употреблять правильные слова. И ни в коем случае не защищайте ислам, нападая, оскорбляя какую-нибудь чужую религию. Если вам говорят, вот ислам такая религия, не говорите, что вот христианство такое, буддизм такой, или иудаизм такой и так далее. Аллах Тааля сам защитит свою религию. Каким образом? Не унижайте себя. Не защищайте и не унижайте. То есть не чувствуйте себя еще и виноватыми ко всему к этому. Не пытайтесь оправдываться, говоря, что это какие-то больные люди там, наркоманы там или еще что-то подобное. Потому что нашим словам уже давно никто не верит. Выступают муфтии, например, имамы, а там комментарии. Что он несет? Да? Вот он говорит одно, а мы видим другое. Все равно не поверит. Ведите себя достойно. Мы ни в чем не виноваты. Мусульмане. И будьте осторожны в словах, в выражениях. Будьте осторожны. Не поддавайтесь чувствам и гневу. Это очень важно, дорогие друзья. Очень важно. Если к вам приходят и говорят, отвечайте культурно. Вы знаете, это вопрос очень сложный для меня, скажите. Если вас это так интересует, я могу вас привести в мечеть, чтобы вы поговорили с более просвещенными людьми, так скажем, или специалистами. Про все. А в делах мы безукоризненны. Дело выполняем, вовремя приходим, обязательно здороваемся со всеми. Здравствуйте. Обязательно спрашиваем, как у всех дела, какая-то помощь нужна, оказываем. Вот и все. Это имеет гораздо большую силу, чем наши выпады с пеной у рта. Гораздо большие выводы. Также, дорогие друзья, иногда, уж нужно упомянуть, мне говорят, хазрят, ты неправильно рассказываешь проповедь, мне говорят. Да? Используешь какие-то сленговые слова. Часто говорят. Дорогие друзья, я стал сюда не ублажать вас слух высококультурным татарским или русским языком. Для этого есть философы, лингвисты, филологи. Идите, пожалуйста, послушайте, почитайте художественную литературу. Я встал сюда, чтобы донести смысл. Иногда одним сленговым словом можно донести такой смысл. Да? Все будет понятно. Все будет понятно. И посланник Аллаха, саллаллаху алейхи ва саллям, употреблял такие слова. Если вы изучаете на арабском какие-либо хадисы или аяты. Также иногда говорят, что у нас иногда есть юмор в наших проповедях. Да? Вот, нельзя юморить, нельзя это. Есть два понятия. Смеяться над религией и смеяться над самим собой. Кто не видит разницы, значит, вы вообще не способны в чем-либо видеть разницу. Иногда, когда мы юморим, заметьте, мы смеемся над самим собой, а не над религией. Смеяться над религией – это когда вот арабы собрались, и один из арабов, с имени не помню, сказал, Мухаммад, говорит, рассказывает, что в аду будет 19 стражников. Тисрат ашр. 19 стражников будет в аду. Этот араб, он был очень сильный, встал и сказал,
Я одной рукой возьму 10 ангелов, вот так, одной рукой возьму 9. А вы пока убежите из ада. Поэтому делайте, что хотите, разберемся. Это смеяться над религией. Это смеяться над религией, дорогие друзья. А когда смеешься над самим собой, это совсем другое. Смеяться есть понятие над намазом, а есть понятие смеяться над человеком, который не умеет читать намаз или специально читает неправильный намаз. Это две разные вещи. Если вы отсюда унесли хоть какой-то смысл, я буду рад. А если вы просто слышали красивые слова, а потом в статусе у себя это написали, я буду опечален. Я буду опечален. Ну, достали уже вот эти статусные слова, ватсаповские всякие, да? За ними ничто не стоит. Люди даже не читают эти слова. Когда они отправляют эти слова просто блуждают в просторах интернета. Никто этому уже внимания не придает давно. Или лайк поставили, все. Дело же не в лайках, не в отправке. Дело в том, что это применять надо. Не зря же Умар ибн Хаттаб, рады Аллаху анху, говорил, я 10 лет учил суру Бакара. 10 лет учил суру Бакара. Он что, арабского не знал? Мы сможем выучить суру Бакара при желании за месяц. Он что, был таким глупым, что ли? Просто он эти слова не отправлял другим людям по WhatsApp, а применял и учил их в жизни. Поэтому, дорогие друзья, смысл именно в этом и заключается, чтобы найти хоть какой-то смысл в наших проповедях. Также, дорогие друзья, иногда я отвлекаюсь от темы, чтобы вы проснулись, во-первых, и отвлеклись от своих телефонов. Потому что я знаю, что наверху и внизу вы сидите в телефонах. Не думайте там, да, что вот здесь, сюда в первый ряд попадают бедолаги, которые не могут сидеть в телефоне. Очень хотят, но не могут, потому что их видят. Да? Телефоны пищат уже, в карманах вибрируют, но надо терпеть, потому что это джумга, хазрят смотрит. А наверху и внизу такого контроля нет, там соблазн большой. Вот у меня пищит телефон, приходит поздравление. Если я сейчас открою телефон, я увижу, что посылают мне поздравления люди, которые сидят наверху и внизу. Как это возможно вообще? Да? Как это вообще возможно? Поэтому иногда отвлекаюсь от темы, чтобы отвлеклись от этих телефонов, так скажем, да? Или же от сна немножко пробудились. А тут тахарат испортится, надо брать заново. Дорогие друзья, возвращаясь к нашей теме, хотя мы от него и не выходили, сегодня мы говорим о языке. О том, как можно применять язык и как мы должны делать из него оружие. Оружие массового поражения, так скажем, да? В хорошем смысле этого слова. Мы должны стать хозяевами своего языка. То, что мы говорим, еще раз повторяю, это может быть в пользу нас или против нас. Посланник Аллаха, саллаллаху алейхи ва саллям, сказал, 4 вещи есть только в верующем человеке. Есть 4 вещи, которые есть только в верующем человеке. Первое. Молчание. И это, говорит, начало поклонения. Молчание. Чтобы что-то понять, узнать, обязательно нужно молчать. Потому что Аллах Тааля по своей мудрости дал нам 2 уха и 1 рот. Было бы очень хорошо, если бы у нас было 2 рта здесь и сзади. Автоматически тут кричишь, там кричишь, как микрофон, да? Было бы удобно, но мудрость здесь своя есть. Было бы проще Аллаху Тааля сделать 1 ухо здесь у нас на лбу. Большое. Зачем нам 2? Было бы проще 1 ухо. Меньше затрат в производстве. Но тем не менее Аллах Тааля дал нам 2 уха, 1 рот, 1 язык. И Аллах Тааля дал нам зубы не только, чтобы мы жевали что-то, а чтобы держали этот язык за зубами. Поэтому, дорогие друзья, молчание – это, говорит, начало поклонения, говорит пророк, саллаллаху алейхи ва саллям. Можно чему-то научиться только если ты молчишь. Вот таваду – смирение. Ва зикруллахи та'аля – поменять Аллаха Тааля. 3. 4. Килляту шар – не делать плохого или меньше делать плохого. Вот 4 вещи, которыми отличается
мусульманин. Здесь нет ни одного примера, что кричащий мусульманин какой-то, да, не знаю там. Нет ни одного примера. Вот если мы 4 вещи эти будем выполнять, люди нас полюбят. Люди нас полюбят. Поймите, как мы можем представлять ислам вот этими 4 вещами? Поменьше молчать, быть смиренными, да, не высокомериться ни над людьми, тем более не от религии, поминать Аллаха больше и поменьше делать плохих вещей. И нас полюбит. Это залог успеха у тебя в жизни. Это можете применять в маркетинге даже. Вот когда здесь бизнесмены есть, когда вы, так скажем, обучаете людей, как обратить на себя внимание, да? Вот 4 вещи, если у вас будет. Здесь ничего не сказано про иман, ля иляха илlallah, ничего не сказано здесь. Здесь просто сказано вот эти все 4 вещи. И все, вас полюбят люди. Можете впарить любой товар. Также, дорогие друзья, мы должны остерегаться от ненужных слов. Если тебя что-то не касается, вообще зачем об этом говорить? Правильно. И посланник Аллаха, саллаллаху алейхи ва саллям, так и говорит: «Мин хусни ислямиль мар'и таркуху ма ла я'ни». Лучший ислам мусульманина, человека, это когда он не вмешивается в то, что его не касается. Мы здесь такие проблемы решаем, дорогие друзья. Дома, мечети, да? Там президенты должны ходить к нам на совещание. Во-первых, это нас не касается, во-вторых, мы это не решим, правильно? Мы там начинаем бороздить разные континенты, мы можем решить все их проблемы. Почему с нами никто не советуется? Я просто удивляюсь, да, в шоке. Это нас не касается. Зачем об этом вообще говорить? Ты можешь вскользь упомянуть. Зачем это рассуждать вообще? Для простых людей есть только в этом одна польза. Отдушина. Пар выпустил, альхамдулилля. Иногда мы себе это позволяем только для этого. И не более того. Один из мудрецов сказал: невежду узнают по 6 качествам. У невежды есть 6 качеств. Теперь смотрим, есть ли они у нас. Первое. Проявление гнева по всякому поводу. То есть нет причины, он гневается. Нервничает постоянно. Но это вот, я даже про себя могу сказать, проявляется. Проявляется, никуда от этого не деться, да? Все уже, первый есть признак невежды. Когда ты гневаешься просто так. Редко у нас у кого хорошее настроение. У нас же, когда мы видим человека, да, вот когда приходит в мечеть, говорят: «О, ты сегодня в хорошем настроении», это значит, он постоянно в плохом настроении. Если бы он сказал: «О, ты сегодня какой-то не такой гневный», да, значит, у него постоянно хорошее настроение, а сегодня вот это исключение. А мы уже удивляемся, что у человека хорошее настроение. А так, в принципе, все угрюмые постоянно какие-то, да, загруженные, нервные. Он, говорит, даже гневается и на человека, и на животное. И это является признаком невежества. Ну, когда ты гневаешься на животное или на машину свою, например, да, колесо спустило, ты ругаешь: тупая машина, почему у тебя колесо? Он за себя не отвечает, у него души нету, правильно? Зачем гневаться? Смысла нет. Второе. Бесполезные слова. Разумному человеку не нужно говорить бесполезные слова. Он должен говорить те слова, которые принесут ему пользу в этом и в следующем мире. Бесполезные слова, когда человек постоянно ходит, болтает ненужные вещи. Надо, не надо. То есть цель сказать что-либо. Неважно что, сказать. Иногда есть мудрецы, которые очень много говорят, но каждое слово это золото. Даже настолько золото большое, что ты все даже можешь не запоминать. Но каждое слово мудрость. А иногда бывает так, человек несет что-то, да? Ни одной пользы нет. Вот это, говорит, признак невежества. Третье. Давать свое имущество тому, кто не заслуживает его. И это тоже признак невежества. Одалживать кому-то деньги, или даже давать бизнес там кому-то деньги. Иногда приходят такие люди ко мне, говорят: «Хазрат, я хочу открыть бизнес». Я говорю: какой бизнес вы хотите открыть? Бизнес-план какой-нибудь расскажите свой. Он начинает рассказывать, я говорю, больше никому об этом не говорите. Вы, говорю, не бизнесмен. Во-первых, изначально уже неправильное представление, не умеете вести бизнес,
не понимает вообще, что это такое. Я говорю, ваша цель только деньги собирать у людей и все. Все. У вас больше другой цели нету, вы эти деньги приумножить не сможете. Вы просто собираете деньги, покупаете на них что-то для себя и все. А как же дальше потом говорите, извините, я обанкротился. Так бывает. Иншаллах, машаллах. На все воля Аллаха. Это вот есть такие люди, бизнесмены, горе-бизнесмены. Таким людям давать деньги нельзя. 4. Распространение тайн среди всех подряд. Ходит и всем рассказывает. Только тебе говорю, только никому не говори. Всем подряд. Это невежество, это глупость. Вообще никому не надо ничего рассказывать. Есть такая татарская пословица. Ішіңдегі сіріңні силәмә дустыңа да. Дустыңның да дусты болар, ол да силәр дустына. Поняли? Кто татарский не понимает, да? То есть, если у тебя есть тайна, не рассказывай другу. И у твоего друга есть друг, которому он тоже расскажет. Все. Тайны. Да, иногда хочется кому-то рассказать, но надо понимать, кому можно, кому нет. Всем подряд, естественно, не стоит. 5. Доверять каждому человеку. Верить каждому человеку. Пришел на вокзал, говоришь, посторожите мои вещи совершенно незнакомому человеку. Это ты, давай не глупей. Все, конечно, понимаю, там ты искренний человек, но каждому доверять не стоит. Всегда проверяю. Даже друзей надо проверять. Всегда давайте какое-то испытание своим друзьям. Только не говорите, что это испытание. Потом, иначе они обидятся. Всегда испытывайте своих друзей какими-то такими неважными вещами. Скажите что-нибудь. Потом только ему. Если вы от кого-то услышите это уже, значит он проболтался. Проверяйте. Проверяйте, обижается он или не обижается. Попробуйте ему деньги давать, незначительную сумму. Вовремя возвращает или не вовремя, или вообще возвращает ли. Отношения с ним рвать не надо, но вы понимаете, что уже доверять ему не стоит. Проверять можно, дорогие друзья. Это в этом ничего плохого, обидного нет. И 6. Незнание своего врага и друга. Ты не различаешь врага и друга. То есть человек должен познать, кто является его врагом, а кто другом. Первым врагом, конечно, является шайтан. Мы все это понимаем. Но и среди людей есть шайтаны, которые хотят тебе навредить. После проверки, после времени ты должен понять, что этот человек не хочет для тебя ничего хорошего. Иногда есть открытые провокаторы, хотят просто вывести тебя из себя. Хотя есть люди, которые хотят твоими руками сделать что-то плохое. Есть и такие люди. Приходят и говорят, давай-ка на тебя оформим что-нибудь. И все. Я знаю людей, которые сели в тюрьму из-за этого. Арендовали на свое имя гараж, потом в этом гараже нашли наркотики. Он их не приносил. Принесли люди, которые с ним работали. На то, как на нем оформлен гараж, он виноват. Он является сейчас отвечающим временно за это помещение. Понимаете, надо видеть разницу между друзьями и врагами. Невежественный человек, он думает, что все друзья или все враги. Нет, все друзьями быть не могут или все врагами быть не могут. Если все вам льстят, не верьте никому. Кто-то из них врет. Невозможно, чтобы вы всем понравились. Невозможно. Даже вот про свои проповеди же я говорил. Говорят, вот, нам не нравятся вот твои проповеди, некоторые говорят. Сегодня только захожу, встречается один человек и говорит, хазрят, вот такие проповеди, говорит, держись. Вообще, говорит, просто, говорит, сейчас не могу остаться, говорит, ну, должен в другой мечети быть, а так только тебе хожу. Понимаете? То есть, если все люди вам льстят, так скажем, да, то не верьте всем. Если все враги у вас, думаете, тоже не верьте. Есть среди них и хорошие люди. Потому что мир не может быть таким просто черным и белым, как говорится, да? Поэтому мы должны знать своих друзей и врагов. Вот я перечислил 6 пунктов. По-моему, все 6 у меня есть. Как бы я так это... Для себя сейчас уже некоторые делаю. Потому что я иногда... Чаще всего я для себя рассказываю. Самое главное, что я вам рассказываю, я перед вами искренен и честен. Искренен и честен, что бы я ни говорил.
Вот это самое главное в этой жизни. Сейчас это очень большая редкость, дорогие друзья. Очень большая редкость. Если вы этого не видите и не цените, это вы не живете. Вы притворяетесь, что живете. Вот поэтому, дорогие друзья, это тоже с языком связано. Потому что то, что у нас в сердце, оно всегда у нас выходит на язык. Очищаем свое сердце, свое внутреннее состояние, и иншаллах тааля, и язык наш очистится. Одним из пунктов этого является, правильно, бесполезные слова, которые ты просто говоришь, ходишь везде. Дорогие друзья, надеюсь, вы меня услышали, как говорится, да? Я не стал говорить о каких-то определенных проблемах, связанных с языком. Я говорил именно об ответственности в целом языка. Об ответственности в целом. Карьеры рушатся из-за этого. Люди попадают в тюрьмы из-за этого. Из-за того, что где-то что-то как-то неправильно сказал. Даже можно освободить человека благодаря языку. Из тех же тюрем и так далее. Потому что битва прокурора и адвоката, она в этом и заключается. Это просто перепалка слов, кто кого переборет. Чаще всего даже доказательства можно повернуть совсем в другую сторону. Главное правильно уметь употреблять, применять свой язык. А если нет, то лучше уж молчать. Кушать лучше, да, когда кушаешь, молчишь больше. وأقول قولي هذا وأستغفر الله الغفار لي ولكم ولسائر جماعة المسلمين الحاضرين أجمعين إنه هو الغفور الرحيم الجواد الكريم وسميع الدعاء.